Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 27 ноябрь дүшәмбе. Туры эфирда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Яңа атнага безнең белән бергә аяк басучы тамашачыларга матур көннәр, атна дәвамына җитәрлек күтәренке кәеф теләп калам. Әлеге теләкләргә чыгарылышның иҗат төркеме дә теләп кушыла. Бергәләп бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгаларга күз салып китик. Бүген Россиядә диңгез пехотасы көне. Россия кораллы көчләренең хәрби диңгез флоты яр буе гаскәрләр рухы буларак диңгез десантлары составында хәрби хәрәкәтләр алып бару өчен кулланыла. Рус армиясында диңгез пехотасының махсус командасы 1698 елда Орел корабы экипажыннан патша Петр I вакытында ук формалаша. Ел сайын 27 ноябрьдә Россия бәяләүчеләр җәмгыяте әгъзалары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бәяләүче күчемсез милекне, транспорт чараларын, җиһазларны, төрле оешмаларны, таләпләрне, эш хукукларын бәяләүче белгеч. 1971 елның 27 ноябрендә Совет һәм дөнья космонавтикасы тарихында истәлекле вакыйга була. Бу көн тарихка Марс өслегенә беренче ясалма космик очкычның барып җитү белән бәйле. Космик киңлекне үзләштерү өчен көрәш барган чорда Советлар иленең казанышы дөнья күләмендә чираттагы уңыш буларак карала. Апаста яшәүче Азат ага Гомәров 90 яшендә булса да, күтәренке рухлы, заманча карашлы, гөлшат күңелле булып кала белә. Ул бар гомерен туган ягына хезмәт итүгә багышланган. Апас төбәге үсешенә үзеннән зур өлеш керткән җәмәгать эшләрендә актив катнашкан. Күңеле гел изгелектә аның. 10 ел дәвамында Көлкәш авылында имам, хатип вазифасында башкара әле ул. Рахмат Азат абый, бүгенге көндә Апас районы өчен сез бик каты күп өлеш керткән кеше. Апаста яшәүче Азат ага Гомәров 90 яшен тутырды. Аңа бу уңайдан район башлыгының котлау хатындагы теләкләре җиткерелә. Җир йөзендәге иң изге, иң матур теләкләрне җиткереп, сезгә нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүегезне телим. Җирлек исеменнән дә аксакалга теләкләр, бүләкләр алып киленгән. Сезнең районга керткән кешегез иксез-чиксез, эшләгән урыннарыгыз шактый. Инде алдагы елларда бер гасырга тагы 10 ел калган. Аны ваклый башлыйсыз. Ходай Тәгалә сезгә сәламәтлек белән, матур тормыш белән, балаларыгыз, кызларыгыз, оныкларыгыз белән бергәләп кичерергә язсын ул көннәрне. Көртләрем бик әйбәт иде. Мондагы сөйтләр белән армиядә барга чак штабта 3 ел ярым писар булып хезмәт иттем. Азат Гомәров 7-нче сыйныфны тәмамлагач, Буа ветеринария техникумында белем ала. Хезмәт юлын Борнаш ветеринария участогында мал табибы булып башлый. Апаста терлекләрне ясалма ырлыкландыру станциясе директор вазифасында башкара, җәмәгать эшләрендә дә бик актив катнаша. Азат абый гомерлек яр итеп Дәүш авылы кызы Гөлсинә апаны сайлый. Алар бергә 3 бала тәрбияләп үстерәләр, һәрберсенә югары белем бирәләр. Әти инде безнең уникаль кеше, үзенең зихене белән, үзенең тормыш сөючәнлеге белән шаккатырып тора торган. Без үзебез балаларыбыз, әтиебезне яратабыз, хөрмәт итәбез. Безгә эшләгән яхшылыклар өчен ул безгә бик зур авторитет булып тора, бик зур шәхес булып тора безнең өчен. Гаиләдә 3 бала. Эшебез дә педагог. Чөнки әниебез дә педагог безнең, әтиебез дә тәрбияле кеше. Ул инде үз үрнәгендә тәрбияләргә тырышты безне. Үзенең үрнәге бик үк әйбәт булмаса, бездә булай тәрбияле булып, шәхес булып, оешмаган булыр идек, үсмәгән булыр идек. Бүгенге көндә инде әтибезнең бик каты 90 яшенә карамастан политик белән дә кызыксына, спортны ярата бик каты. Азат абыйның күңеле гел игелектә. 10 ел дәвамында ул Көлкәш авылында имам хатип вазифасында башкара. Күзләр тимәсен, зихене әйбәт, үткен, хәтере нык аның. Әле бүгендә тырышлыгы, тормышка позитив карашы белән аерылып тора. Оста итеп уен коралларында да уйный.
шундый якты, шундый нурлы, бөтен дөнья ак кына. Ап-ак була белә шулай, безнең туган як кына. Роберт Миңнуллин. Без туры эфирдә эшлибез, көнегез матур үтсен дигән теләктә калып дәвам итәбез. Мөгъҗиза инклюзив театр студиясе Бәләкәй принц спектаклен тәкъдим итәргә җыена. Антуан де Сент-Экзюпериның татар теленә Разил Вәлиев тәрҗемә иткән әсәрен Тинчурин театр сәхнәсендә күреп булачак. Спектакльгә кемнәрне көтәләр, ни өчен әсәр бүгенге көндә дә актуальлеген югалтмый икән? Бу турыда студиябезнең кунаклары белән сөйләшербез. Салават, Ралина, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез. Димәк, 9 декабрьдә Тинчурин сәхнәсендә без спектакль күрәчәкбез һәм ни өчен Мөгъҗиза театр студиясе нәкъ менә Тинчурин театр үзенә премьер өчен сайлап алган икән. Миңа калса, бу очраклы гына түгелдер әле. Әлбәттә, бу очраклы гына түгел. Беренче чиратта без инде әлеге студия белән һәм театрыбыз белән инде бердәмлектә эшлибез. Бу шул очраклы да әлеге театрыбызның сәхнәсе сайланып алынды. Һәм инде әлбәттә театрыбызда әлеге Мөгъҗиза шөгыльләнгәч, без инде башка җиргә теге соранып бармалык дип әйтик. Үзебезнең сәхнәдә, үзебезчә, халыкчан, якында һәм инде әлбәттә балаларның да әлеге сәхнәгә аякларын басасы килү сәбәпле без инде шушы сәхнәне сайладык. Ә менә репетициялар сәхнәдә булдымы инде, Ралина, театрда? Әлбәттә булды. Булды. Ага. Ничек үзегезне хис итәсез менә бу сәхнәдә? Бу бит инде безнең иң матур, иң алдынгы театрларның берсе Тинчурин театры. Чын актриса итеп тора әле. Шулаймы? Әйе. Ага. Балалар белән менә ничегрәк шөгыльләнәсез? Чөнки монда инде үзенчәлекле балалар шөгыльләнеп әйтергә кирәк. Үзегезнең методикагыз бармы? Әлбәттә бар. Ни өчен дигәндә, хәзерге вакытта без инде күнектек дисәк тә була әлеге балаларга. Алар безгә күнекте, без аларга күнектек дигәндә, әтиләре, әниләре дә бергә дип әйтик инде бергәләп, шунда кайнашабыз. Методикага килгәндә, шунысын да әйтергә кирәктер. Без айырмыйбыз гади балалардан, чөнки беренче чиратта бала барыбер сизә. Шул очраклы без үзебез булай теге мәктәпләрдә эшләсәк тә, башка студияларда эшләсәк тә, әлеге балаларны аерырга тырышмыйбыз. Чөнки әлеге дә баягы әйтеп киткәнемчә, безнең аеруны алар сизәләр һәм инде әлбәттә аннарысын әниләренә әйтәләр инде. Ул сизелә, чынлап та аннарысын коллектив эшендә дә әлеге сүзләр йөри башлый. Шуңа күрә безнең өчен иң кулай вариант ул бер тигез булу, бер тигез күрү. Ралина, Салават абыең сәхнә хәрәкәтен укыта сездә менә бу инклюзив театрда. Усалмы ул? Таләпчәнме ул? Ничегрәк аның белән менә бергә дәресләр бара? Бик кызык. Аның белән яңа әйберләр беленә. Но премьера алдыннан инде әзрәк ашыгыда чыга. Таләпләре арта булып чыга инде шулай бит. Чөнки барысы да дулкыналалар. Премьера ул бит инде артист өчен зур шундый вакыйга, шулай бит. Менә афишадан күренгәнчә спектакль бер генә көн дип бара. Бер генә күрсәтәсез дә шуның белән туктала булып чыгам инде. Юк, әлеге спектакльне инде без Ходай кушса, Алла берсә инде яңа елдан соң төрле фестивальләрдә күрергә мөмкин булачак. Әлеге спектаклебезне һәм инде әлбәттә театрыбызда да ул безнең афишага кертелер дигән өметтә. Чөнки театрыбызның директоры Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәнис Наилевич әлеге студияны җитәкли дип әйтик инде. Ярдәм итеп тора һәр даим һәм инде ул безгә менә шулай театрыбызның репертуарында бер көнне бүлеп бирә дип әйтик. Ә инде сәхнәләштерүдә шулай ук театрның артисты, безнең танылган, яраткан артистыбыз Зөфәр әфәнде Харисов. Әлбәттә, таныштырып китәргә кирәктер миңа калса, әлеге студияның режиссеры дип әйтик, куючы режиссеры, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Зөфәр Харисов, шулай ук Татарстанның атказанган артисты, сәхнә теле укытучысы Гөлназ Нәүмәтова, шулай ук безнең студиябызның кураторы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зөлфия Бәшәрова, һәм инде әлбәттә Во благо фондының җитәкчесе Альбина Фаритовна. Менә шулай бергәләп алар белән
шушы студияны алып барабыз, эшлибез, гөрләтәбез һәм инде әлбәттә шуны да әйтергә кирәктер, 9 декабрь көнне 12 сәгатьтә безнең спектакльгә килүче кунаклар да бар. Ул да булса безнең Башкортстан якларыннан, Уфа шәһәреннән 12 укучы, менә шулай мөмкинлекләре шикләнгән балалар көтелә. Шулай ук безнең Казан шәһәреннән, Чаллы шәһәреннән кунаклар көтелә дип уйлыйбыз инде Алла бирсә, ләкин шунысын да әйтергә кирәктер. Ул гына түгел, башка якын тирә районнардан да кунаклар көтелә Алла бирсә. Килсеннәр инде барысы. Көткән кеше чакырулы кунаклар килгәч бик әйбәт була. Ралина өчен менә бу премьера дебют дип әйтсәк тә була, шулай бит. Ул беренче тапкыр шушы зур сәхнәдә чыгыш ясаячак. Һәм инде ролең дә бик шундый елан ролен сиңа тапшырганнар икән, Ралина ни өчендер. Әйе. Булай карыйм да сиңа, син бик шундый нәзберек кебек күренәсең. Ролең шундый астыртын. Әйе. Ничек рольдә шулай алырга булдың, алынырга булдың? Елан роле менән ничек сиңа? Ул бик хәйләкәр. Син аны шулай итеп тәкъдим итәсең, тамашачы хәйләкәр итеп, Әйе. Ага. И ул принцка өенә кайтып китәргә мөмкинчелек бирә. Әйе. Шулай кабул итәсең инде, Әйе. шулай була. Әйе, без бит инде бу әкияттән беләбез. Ул елан чагып, принц үлеп китә һәм дә инде шулай үзенең планетасына кайтырга мөмкинчелек чыннан да елан бирә. Ярый, сез ниндидер үзенчәлекле шундый бер метод тапкансыз инде. Дөрес. Моны Ралина әле безнең менә бераз гына теге каушап калды дип әйтик. Чөнки әлеге роль күптән түгел генә бирелде. Әйтеп әйтәсем килә, моңа кадәр ул төлке ролен уйныйдыр. Шуңа күрә әлеге ул миңа калса еланның төп образына кирип китәлмәгәндер. Күбрәк менә күргәнебезчә төлке дип әйтик. Әйе. Төлкегә хас булган шушы сыйфатларны еланга күчерергә булган. Калмаган иң мөһиме шул. Шулай бит. Шулай ансы дөрес. Иң мөһиме шул. Инде Аллага тапшырып, Ралина Галига ролен тапшырдык. Алла бирсә 9 декабрь көнне без инде күребез һәм инде әлбәттә Ралина үзенең ролен яхшы гына башкарып чыгар дигән өметтә калабыз. Шулай булыр, әйе. Һәм инде менә алдан әйтеп киткәнчә, ни өчен менә ничек уйлыйсыз? 80 елдан артык менә вакыт узып киткән шушы әсәрнең язуына Экзюпериның. Бүгенге көндә дә аны без укыйбыз. Ул безнең классик әсәрләр арасында, балалар яраталар аны. Һәм менә өлкәннәр дә ни өчен менә бу китап, ни өчен бу әсәр актуальлыгын югалтмый икән? Миңа калса, әлеге әсәр ул тормышка өйрәтә торгандыр. Иң беренче чиратта ул өлкәннәргә дә шулай ук бер мәктәп, һәм инде урта буынга да шулай ук, һәм инде кичкенә балаларга да урта бер мәктәп. Әлеге әсәрнең үзенең төп проблемасы дип әйтик, ул да булса безнең әлеге принцның сораулары бик күп. Хәзерге дөньяда да сораулар бик күп, ләкин җавапларны табуы авыррак. Миңа калса шунлыгы белән актуаль. Менә хәзер Ралин нәрсә дип әйтер, әлеге әсәр буенча тыңлап китик шулай ук. Әйдәле. Синеңчә? Бу әсәрдә минемчә күтәрелә Көнгә кагылышлы проблемалар. Әйе. Һәм җаваплар, һәр беребез үзебез эзләргә тиеш бит инде, Салават, шулай бит. Үзебез эзләргә тиеш чынлап та, чөнки һәр кешенең үз дөньясы, һәр кешенең үз пьесасы дип әйтик, тормыш битендә безнең театр дип әйтсәк дөрес. Һәм һәр беребез без аны үзебез язабыз. Шуңа күрә әлеге әсәрдә дә һәр бер кеше, кичкенәме ул, өлкәнме ул, урта буынмы ул, миңа калса үзенә җавапны үзе эзләргә тиештер. Менә Бәләкәй принц әкияттә кояш батуны карарга бик ярата. Нимә кичкенә генә үзенең планетасында урындыкларын алыштыра, һаман көннә беренче тапкыр карарга мөмкин шулай бит. Сез тормышта нәрсә белән шөгыльләнергә яратасыз? Мин вокал белән, театр белән шөгыльләнәм. Минем шөгыль инде билгеле. Балалар, театр, гомумән тагын бер шундый хобби дип әйтик. Мин әле ашарга пешерергә яратам бик катып. Татар халык ашлары дип әйтик. Менә ничектер камыр ризыгына мин мөкиббән китәм инде. Татар ризыгына бигрәк тә. Шуңа театрдан укучыларыгызны сыйлыйсызмы?
Әлегә андый возможность булмады, мөмкинчелегем булмады. Шуңа күрә менә яңа елга исәбем бар. Әни өчен премьерага тәмле әйберләр пешереп алып килмәскә Салават. Өлгермәсмен дип уйлыйм, ничек дигәндә безнең бик зур гастрольләр көтелә. Менә шулай икән. Ярый, Ралина, алайса яңа елда Салават абыйгыздан дәресләренә түгел, тәм-томнар да көтеп калырга кирәк булачак инде шулай бит. Әйе, менә шундый нәтиҗә ясап сөйләшүебезгә шуны әйтәсем килә. Экзюпери былай дип яза бит инде шушы әлегедә бәләкәй принцның сүзләре аркылы җиткерә. Һәрбер олы кеше кайчандыр бала булган ди, ләкин ул бу турда кысмачка каршы оныткан гына ди. Шулай бит. Менә күңелебездә шушы балалыкны югалтмасак, миңа калса, дөнья да матуррак булыр, бер-беребезгә карата мөнәсәбәтләребез дә яктырак, чистарак булыр иде. Көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Әлбәттә инде уңышлар телибез, спектакль бик матур узсын. Һәм инде яңа спектакльләр сездән көтеп калабыз. Амин, бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Тапшыруыбызны татар халкының кабатланмас шәхесе, бөек язучы, галим, публицист, җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Галимҗан Ибраһим шәхесенә багышланган шигъри юллар белән дәвам итәбез. Галимҗан Ибраһимов, күзләреңә синең киреп була, үзгә дөньяңда чакыра, күз нурымны күз караңа терәп, синнән йотылмыйча чак торам. Табигатьнең мин дә бер баласы, ярыш дәрте кинәт тияр дә, шамамны да белми, кунаклармын. Айылларын үзек ияргә. Үзең кебек. Син дә шундый җилдең, тик белмәдең нәрсә киләсен. Алмачуарыңдай, иң беренче бәйгедә үк җиңеп үләсен. Алда яңгырап китүче музыкаль әсәр көн дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге бирсен. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз дигән теләктә калып, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр сау булашам. Исән-имин булыгыз.